Babamlardan kalgan etiğimden kalgan etiğim kolхоз zamanasında umurtaçılıkta işledi. Şunda yaş çağında mektep yıllarında becerip şundan iğrenip kaldım indi. Кайбыш районы Мәрәле авылында яшәүче Фирдәүс Бахавиевның әтисе, babasының babасы да умартачы булган. Шул һөнәрнең дәвамчысы ул 21 баш умартасы бар. Baba тоже бик эшчән, үзе печник, үзе итек басучы, үзе җир эше белән шөгыльләнде. Бөтен эшне булдырадыр ул. Умарталар белән дә. Татар авылларында нәсел кушаматы белән бара. Бахавиевларны халык үзара яратып та, шаяртып та җин дип йөртә. Монысы да юкка түгел. Гасырлар буена ат асраганнар. Ир атларның һәрберсенә ат җины кагылган. Атлар тоту инде безнең күптәннән бара шулай. Унар башта булды, аннан арткан чаклары да булды. Шүти авылында бик данлыклы кешебез булган. Шәкүр бабай. Атларны бик тә яратам. Алар белән күңелле, аларны карыйсы да теге kimdir uğuz asırı evizde indi otlar. Мен балта ыстасыдар дип әйтәм әле мин аны. Может ул пиш чыгаручы да булгандыр әле. Ыста куллар алар, Әбзәл бабайларында белән бик агда әйбәтләр, бик эшчәннәр ялар. Әлеге шәҗәрәдә безнең 6 буын, киләчәктә без тагын да туландырып эшебезне дәвам итәргә уйлыйбыз. Нәселләре кушамат кына түгел, шын исемнәр белән үрелеп барсын дип узган ел киленнәре инҗе шәҗәрә төзи башлый. Шулай итеп 6 буынга кадәр барлаганнар. Элеккәге бабаларыбыз кирпеч сукканнар. Шуның белән данлыклы дип әйтә алам инде. Шулай ук шүлмәк белән эшләү, балчыктан шүлмәк ясаулар да булган безнең бабаларыбызда. Шулай ук инде җир эшләрен үз иткәннәр инде алар. Киләчәктә архивлар белән эшләп, ике яктан да теге бергә туландырасы килә инде шушы шәҗәрәне. Бу безнең әбибездән калган, 1903 елда туган Рәсәбимнән калган иң кадерле үз кул белән чигеп эшләнгән истәлекләребезнең берсе. Бахавиевлар һәм Садриевлар нәселе 8 ел элек кушыла. Хәзер әби бабаларыннан калган яткәрләрне балалары, оныклары саклый. Әлеге машинага 140 ел. Бу машинаны минем әбим Рәсәгә аның әтисе туган көнне бүләк иткән булган. Шу зиңгер машинасында әбием бик күп күлмәкләр тегеп авылдашларын куандырды. Һәм әлеге машина бүген көндә дә хезмәт итә. Менә әлеге инде Кышман авылында шушы станоктан чирпечләр сукканнар, ул чирпечләр бик данлыклы, таза булганнар. Минем иптәшем Шигапов Зөфәрдә шушы чирпеч сугуда катнашкан. Сәнләр мисез? İnşallah Бахавиевлар нигезе кунаксыз тормый, туганлык җипләре нык диләр. Балаларның нәсел агачын булдыруын да ике як әтияне дә хуплаган. Шәҗәрә ул нәкъ шигырьдәгечә үткәннәрдән киләчәккә тәрәзә, шәҗәрәдә дәрәҗә диләр. Онытылып барганны хәзер тыргызырга кирәк. Ул бик кирәк. Чөнки безнең ул мирас һәм безнең ул чынбарлыгыбыз. Без кем булганбыз? Без хәзер кем? Һәм бездән соң да кемнәр булачак? Өйләнгәндә дә, аннары кияүгә биргәндә дә каннар катнашмаска да кирәк ул. Аннары авырулар буенча да бик кирәк. Гомер озынлыгы буенча да. Кешеләр берсен аралашкан вакытта, берсен яшьләр аралашкан вакытта, алар кемнең кем икәнен белсәләр, бәлки тормыш та күбрәккә матуррак булыр иде. Бүген көндә матур гаиләләр тагын да күбрәк булыр иде дигән фикердә торам мин. Үзләренең буын чылбырын булдырырга омтылучылар саны арта. Нәсел агачы берничә гасырлар элек яшәгән барлык туганнарны бергә җыярга мөмкинлек бирә. Бу үзенә күрә фотосурәт кебек. Исән кешеләр ничек җыелып бергә фотога төшә, бу да шулай. Бахавиевлар әле күптән түгел узган тарихта без излебез конкурсында 2нче урын алган. Тырышлыкларын шактый саллы бүләк белән хөрмәтләгәннәр. Башка чыгып йорт салучы яшь пар акчаны төзелеш материалларын сатып алуга кулланган. Алия Хайретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.